Yaz jite, tәрәзәмне açtılar, tıp ite, iri tamşılar. Manzara informasyon müzikal topşuruğu 1 Mart günüdə sizin көңілләріңізді көріп, turdan-tur efirda. Üzerinin işini devam ede, barğızlardan nurlu günler, hayırlı ameller yoldaşımız. Бәхетнең иртәгәсе юк, кичәгесе дә. Ул үткәннәрне хәтерләми, киләчәк турында уйламый, аның бары тик бүгенгесе генә бар. Ул да көн түгел, мизгел генә булган әйберләрнең кадерли белсәк иде. Бәхетле булыйк. Югалтмас өчен бары тик сакларга кирәк. Барыгызга да бәхет теләп тапшыруыбызны башлыйбыз. Бүгенге тапшыруның ал хәбәре. Уңган хуҗабиккә танылган ашсу ustaсы Резда Хусаинова һәрбер көнне елмаеп каршы алырга һәм тәмле ризыклар ашарга киңәш итә. Файдалы тәмле ризыкларның рецептлары белән дә бүлешә. Татар салкын көнне дә, җылы булганда да, кәеф төшкәндә дә, шатланганда да чәй эчә. Әлеге эчемлекне дөрес итеп эчәргә өйрәнербез. Шишмәләргә бай, матур табигатьле уңган халкы белән билгеле Ачасыр авылы урамнары буйлап та әйләнербез. Язның беренче көннәрендә депрессиягә бирелмәс өчен дә белгеч киңәшләрен ишетербез. Иде һәр вакыт чисталык булсын өчен истә тотырга кирәкле берничә кагыйдә бар. Беренче кагыйдә: чүп-чар җыелганны, эш иелгәнне көтмәүдән гыйбарәт. Мәсәлән, ашага чук савыт сабаны юабыз, өстәлне сөртәбез. Икенче кагыйдә: көн сайын бер бүлмәне җентекләп җыештырабыз. Әмма ул 30 минуттан да озакка сузылырга тиеш түгел. Мәсәлән, дүшәмбе йокы бүлмәсе, сишәмбе кунак бүлмәсе, чәршәмбе көнне юыну бүлмәсе, әмма бүген аш-су бүлмәсен җыештырсагыз да була. Дөрестән дә тәртип ул һәр төрле уңышның нигезе. Нинди генә һөнәр иясе булсаң да, кайда гына эшләсәң дә, әгәр синең эш урыныңда тәртип булмаса, мәсәлән, эш өстәлеңдә, язу өстәлеңдә, синең эшеңнең нәтиҗәсе дә булмый, яхшы продукция да җитештерә алмыйсың. Аш бүлмәсе дә искәрмә түгел. Бүген минем сезнең өчен аш бүлмәсен тәртиптә тотыр өчен берничә кагыйдә әйтеп китәсем килә. Без хатын-кызлар инде күп вакытыбызны аш бүлмәсендә уздырабыз. Һәм шуңа күрә аш бүлмәсенең уңайлы, матур булуы бик мөһим. Беренче итеп, без кирәкмәгән әйберләрдән арынырга тиеш. Бер яктан караганда, безгә бар әйбердә кирәк кебек тоелса да, безнең шкафларыбызда кирәкмәгән көндәлек техникалары, савыт саба кулланмый торган өелеп торадыр. Аларны барысыннан арынсагыз, шкафларыгыз да, күңелегез дә җиңеләеп китәр һәм тәртип урнашыр. Уңайлык һәм якынлык принципы. Без бик сирәк куллана торган савытларны өстәге полкаларга куйдык, ә инде көндәлек чынаякларны һәм савытларны бу шкафка, оска, кул югыч янына куйдык. Икенче принцип – тәртип саклау принципы. Бу инде, мәсәлән, чәнечкеләрне аерым, кулакларны аерым һәм пычакларны аерым саклау. Мәсәлән, мисалында күрсәтеп китәсем килә. Киләсе принцип – кайда кулланабыз, шунда саклыйбыз принципы. Мәсәлән, без ашарга пешергәндә куллана торган соуслар, майлар, туз һәм башка тәмләткечләр плитә янында бик якын булырга тиеш, һәм сез ашарга пешергәндә аларны эзләп кайдадыр еракка йөрергә тиеш түгелсез. Тагын бер принцип – киңлекне дөрес куллану принципы. Мәсәлән, без бу шкафта өстәмә киштә кулландык һәм шуның аркасында без урынны максималь кулландык, аның астына да әйберләр куйдык һәм өстенә чынаяклар да төзеп куйдык. Аш бүлмәсендә без агачтан, катыргыдан һәм пластиктан төрле органайзерлар куллана алабыз. Мәсәлән, көндәлек аптеканы оештырдык һәм барлык даруларны бер тартмага салдык. Соңгы пункт – маркировка яки билге кую. Мәсәлән, бу шкафтагы ярмаларга һәм тәмләткечләргә без билге тамгасын салдык. Бу кирәк әйбер. Чөнки бу тиз вакыт аралыгында әйберне табу һәм үз урынына кую гадәтен барлыкка китерә. Чиста аш бүлмәсендә тәмле ризыклар пешерү үзе бер рәхәт. Шуңа күрә тәмле булсын сәхифәсен тәкъдим итик. Дарчин минераль матдәләргә бай, шуңа ул тире һәм чәч өчен файдалы. Анда кальций, тимер, марганец, калий һәм фосфор күп. Витаминнар да корицаны читләтеп узмаган. А, Е, К һәм башка төркем витаминнар бар. Шуңа хөрмәтле дуслар, дарчинны еш кулланыгыз. Ашсу ustaсы Резда Хусаинова моны исәптә тотып, бүген безгә дарчинлы кабартмалар әзерләргә өйрәтер. Хуҗабикәләргә бик кызыклы рецепт.
Assalamu alaikum hürmetli tamaşaçılar. Biz sizin bilen bugün bik temli imbir kuşup buluşkalar hazırlarız Allah birsa. Buluşkalarını bizge yasar için jılatılgan süt, atlanmay, yumurka, şeker kımı, tuz, hem indi şüpre kamarına imbirini salırız. İmbirini çistartıp mininde anı vak uğuş aşağı hazırlayıp koydum. İşimizni imbirinci kamardan başlayız. Jılı süt. Ona indi biz şüpre isteyimiz. Bir yumurka ısıtabız. İyi temperaturasında yumuşartılgan atlanma isteyimiz. Şeker kımı koşabız. Hem indi gel unutulup kalatırgan tuzunu isteyimiz. Hem aytganimcha indi kamarga imbirni qo'shib jiberamiz. Unni iledirga kerak. Ilegan unni shulay akrinlab kamarga qo'shamiz. Әлі біз бетенде her vakitte da imbirni şey içkende kullanabız. Şeyge salıbız şeybiz, ağırtkanda. Emine şulay ettirip buluşkalarda yasap karı geli. Elbette indi kamarını şulay kaşık bilengine izip bulmay, kamarga kul kirirge kirek, kul kirmişe kamar bulmay. O hazır indi bir yartı saatke kamarımızı yalıtırga koyabız. Üstün kaplap. Biz indi onu jılı orunga koyabız. Mine indi bizden kamarımız kabardı. Hazır indi biz buluşkalarımızı yasarga tatınabız. Bismillahirrahmanirrahim. Mine. Şulay bir 4 elişke kamarımızı bölebiz. Kaplap koyu geli şulay. Hazır indi kamarımızı jeyebiz. Tabağımızı hazırlayıp koyu geli. Tabanı maylıyız. Kamarını bir 3 milimetrlar şamasında jeyebiz. Mine şunday bizge tügerekler kirek bulur. Buluşkını yasar için 7-8 tügerek kirek bulam. Biz anı şulay bir sistine birsin koyabız. Mine 3, 4, 5, 6, mine 7 buldum. Hazır biz anı rulet ettirip tirebiz. Orta bir jirin kul bilen şulay ezgine mine şulay kısıp jiberebiz. Yapışıp gitsinler için. Hem indi bıçak bilen kesebiz. Kesken jirin tağın kul bilen şulay tutaştırıp jiberebiz. Hazır buluşkalarını indi biz tabağa dizebiz. Irigen atlanmay bilen biz anı maylap jiberebiz. Hem indi biz anı şulay rizığı buluşkalar istine şeker kımı bilen koritsini birge koşup sibip jiberebiz. Buluşkalarımızı koynar mişke koyabız. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'a tapşırdık. Ketesigine kaldı. Stüdyomuzga koritsa isleri taraldı. Rizığımız hazır buldu. Mine hürmetli tamaşaçılarım, imbir bilen pişirgen buluşkalarımız hazır buldu. Tezgine oturup şeyler işesi kile. Siz de bu rizıkını pişirirsiniz diye oylayayım. Şeyleriniz temli bulsun. İsen emin yaşayınız. Görüşkenge kadar.
Шәй татар халкының яраткан ичемлеге. Бер йотым булса да ичеп куйсаң, җаннарга җылы кирип, күңелләр күтәрелеп китә. Бер чынаяк шәй эш калдырмый дияргә яраталар бездә. Нинди генә төре юк бит ул шәйнең. Көненә 2 чынаяк шәй эчү иң идеаль вариант. Әлбәттә, инде ул шикәрсез булырга тиеш. Шәйнең файдасы санап бетергесез. Аның составында 500-гә якын микроэлемент табылган. Шәй эчәсе килүне баса кешегә көч кертә, баш мие эшен яхшырта. Кеше организмыннан агулы матдәләрне, ягъни токсиннарны да чыгара икән. Файдалыларын тоткарлый, талчыгыны бетерә, хәтта ябыктыра да дип санала. Шуңа күрә шәй эчүнең һәр якта үз таләпләре, этикеты бар икәнне дә искә төшереп, киләсе видеоздан карыйбыз. Хәерле иртә. Сез инде барысын да аңлап алгансыздыр. Без бүген шәй этикеты турында сөйләшербез. Әлбәттә, бу тема бик зур, ләкин біз бүген шәй пакетларына тукталып үтәбез. Еш кына ресторанга килгәндә, безгә шәйне менә шундый матур чәйнекләрдә бирәләр. Аны салдың эчтең, булар барысы да бик гади. Ә инде кафега барсаң, еш кына махсус чәй киләләр. Ә ул чәйдә безнең пакетлар була, шәй пакетлары. Ә бу бик җиңел эш түгел икән. Демәк, шәй пакетыбызны алабыз, ачабыз да шәйгә төшерәбез. Суга. Шәй чыкканнан соң, әлеге шәй пакетін кая куярга дигән сорау барлыкка килә. Кемдер аны менә булай итеп өстәлгә куя. Һәм бу дөрес түгел. Ә кемдер шәй пакетигын ала, калак белән менә шулай итеп сыга башлый һәм тәлинкәсенә куя. Тик бу да дөрес түгел. Ә этикет кагыйдәләре буенча иң дөресе ул официанттан яңа тәлинкә сорау. Рәхмәт. Аны сәргә куябыз. Шәй пакетигын шәйдән алабыз да һәм тәмле итеп шәй эчәбез. Менә бит шәй пакетлары гына, аның да үз этикеты бар. Шәйләрегез тәмле булсын. Татар халкы күбесенчә итле бәрәңгеле ризыклар ашарга ярата, ләкин язга күчкән чорда витаминнар күбрәк ашарга тәкъдим итәбез. Яшәшә җиләк җимешләрен онытмагыз, кәбестә, кишер, шигендердән күбрәк салатлар ясагыз. Кайвакыт җиңелрәк ашысы килә, менә шул вакытта сезгә кәбестә алыштыргысыз ярдәмче булачак. Аны әзерләү пешерүнең 1001 төрле усулы билгеле. Кәбестә сүзе борынгы Рим теленнән килеп чыккан. Ул капутум, ягъни баш сыман түгәрәк дигәнне аңлата. Борынгы греклар кәбестәнең дәвалау үзлегенә ия булуын инде күптән ачыклаганнар. Хәзерге вакытта бөтен дөнья буенча кәбестәнең 100дән артык төрө билгеле. Япониядә мәсәлән кәбестәне аш-су өлкәсендә генә түгел, ә тирә-якны бизәү әйбере буларак та кулланалар. Аның чәчәк сыман төрләрен бакчага утырталар һәм алар көз җиткәнче табигатькә ям биреп тора. Белгечләр фикеренчә, кәбестә составында хәтта яман шеш авыруларына каршы көрәшүче матдәләр дә бар. Моннан тыш әлеге яшелчәдә бик сирәк очрый торган Ю витамины да тупланган. Ул витамин аш кайнату системасы һәм эчәклекләр эшчәнлегенә файдалы. Кәбестә артык авырлыктан кутылу өчен яхшы ризык. Беренчедән ул туклыклы, икенчедән әз калориялы. Гастрит, язва кебек ашказаны авыруларын дәвалаганда да кәбестә алыштыргысыз булышчы. Шуны да искәртеп үтәргә кирәк. Тозлы кәбестә күпкә файдалырак, чөнки анда С витамины күп була. Тозлы кәбестәне кыштан язга күчкән чорда еш ашарга кирәк. Ул иммунитетны ныгыта һәм организмга һава торышы үзгәрешләренә ияләнергә булыша. Составында B6 витамины күп булу сәбәпле, аны ит белән ашарга киңәш ителә. Шулай эшләгәндә ит тиз һәм җиңел эшкәртеләчәк. Халык медицинасында кәбестәнең үз урыны бар. Аны ашаган һәркем үз авыруына дәва таба ала дигән фикер яши. Косметология өлкәсендә дә кәбестәнең файдасы билгеле. Кәбестә яфракларын биткә куеп тору аны бәрхет сыман йомшак итә дип белгечләр. Шулай ук тәндә булган төрле тапларны бетерү үзлегенә дә ия ул. Кәбестә суы косметологиядә дә киң кулланыла, чөнки ул күзәнәкләрне яшәртү үзлегенә ия. Тозлы кәбестәдә никотин кислотасы күп. Ә ул чәчләр ялтырап торсын, тырнаклар нык булсын өчен кирәк. Димәк, матур һәм сәламәт булу өчен иң яхшы нәрсә ул кәбестә.
Гадәттәгечә һәр чәршәмбе көне без республика матбугатына күзәтү белән танышабыз. Ялкын журналының тышлыгында Мурат Әхмәдуллин һәм аның Сымайет тыкымлы оппак Мир исемле эте каршылый. Мурат белән хендлер, грумер кебек һөнәрләр, кереме һәм киләчәккә планнары турында сөйләшкәннәр. Шалт Мөхәммәдҗан проектында җиңү яулаган Зилә Дәрҗиманова юморның тормышта ничек ярдәм итүе турында язма әзерләгән. Кинематографиядә карашлар җитәрлек, хәтта тискәре геройлар арасында да иң популяр антигерой карашларның барысында бер язмага туплаганнар һәм аларның сырын шишергә тырышканнар. Телләр белү бүгенге көн кешесе өчен аеруча актуаль. Бу турыда полиглотлар һәм татар телен популярлаштыруга өлеш кертүчеләр сөйләгән. Оялчан алма сәхифәсендә чираттагы аноним хатны урнаштырганнар әле 18 яшьтә тулмаган килеш егетең бергә яшәргә тәкъдим итсә нишләргә? Психолог фикерен белешкәннәр. Сос мин гашыйк катлаулы ярату фәненә аңлаешлы инструкция әзерләгәннәр. Әлбәттә инде психолог белән. Әзерләгән инструкция белән генә яшәп кенә булса иде ул. Казан утлары журналының эчтәлегенә дә күз салыйк. Биредә киң катлам укучыга билгеле булган Рәмис Әймәт, Вазыйх Фатихов кебек шагыйрьләрнең әсәрләре басылган. Журналның аерым бер өлеше спектакльләр сәхнәдән төшмәгән Илгиз Зәйниевның Шия тауы драмасына бирелгән. Кардәш халыклар әдәбияты бүлегендә Ирина Узденова шигырьләренең тәрҗемәләре басылган. Әдәби берләшмәдә сәхифәсе исә Камы таңнары берләшмәсе иҗатчыларының әсәрләре белән таныштырыр. Телгә алынмаган тагын бик күп авторлар һәм бик күп материаллар үзенең укучысына барып ирешер дип өметләнеп калабыз. Матбугат темасын кунакханә сәхифәсендә дә дәвам итәбез. Студиябызда кунакта сәхнә журналының баш мөхәррир урынбасары Алсу Габдуллина. Хәерле көн. Исәнмесез. Алсу, сәхнә журналында ниндирәк яңалыклар бар? Менә без журналистлар шундый бәхетле кешеләр дип әйтим әле. Чөнки без бер ай алдан яшибез. Безнең менә хәзер әле февраль тәмамланып кына килә, ләкин без инде март санын язгы саныбызны типографиягә әзерләп тапшырдык. Февраль саны безнең сәнгать дөньясында бик бай, вакыйгаларга бай ай булды ул. Безнең Татарстан театрлары күбесе гастрольләрдә булып китте. Менә беләсез инде ишетеп тә Минзәлә театры килде, Әлмәт театры килеп китте, Чаллы театры килде. Һәм дә инде һичшиксез алар һәрберсе безнең журналда саллы гына урын алды. Шулай ук мин март санын театраль рухлы журнал дип әйтер идем, чөнки соңгы айда ишетеп белүегезчә инде театраль дөньяда бик күп яңа премьералар булды. Шуларның берсе Кәрим Тинчурин театрында үзебезнең символик образ Ашина бүре образына багышланган Ркаил Зәйдулланың Ашина дигән спектакль премьерасы булып узды. Шулай ук опера сәнгатендә дә премьера булды. Ансында ишетеп беләсездер, Кавый Сәрвәр, композитор Миләүшә Хәйруллина, либретто авторы Айдар Әхмәдиев. Һәм дә инде шушы вакыйгаларны яктыртмый булмый безнең журналның саллыгына бер өлешенә әлеге вакыйгалар турында материаллар кереп утырды. Үзе дә театр айлыгы 27 мартта театр көне. Әлбәттә, әйе, шул уңайдандыр да мин бик сөенеп һәрбер рецензияне журналга бирәбез, чөнки барыбер ул инде минем әйтеп тә үткәнем бар, ул театр яратучы тамашачыларга безнең журнал бер ярдәмлек булып та хезмәт итсен иде дигән теләктә калам мин. Чөнки нәрсә карыйм икән, кайда бар икән, нәрсә бар икән, мосын ничегрә икән, тегесен ничегрә икән дип уйланып йөргәнче безнең журналны карый да, мин монысына барам дип менә шундый нәтиҗә ясаса, безнең эшебезнең нәтиҗәсе бар дигән сүз. Юл күрсәткеч кебек. Әйе. Һәм инде үзебезнең Татарстан, Россия шикләре белән генә шикләнеп калмыйча, без үзебезнең чит илдә яшәүче милләттәшләребезнең иҗатында күзәтеп барырга тырышабыз. Март санының тышлыгында язучы, җырчы, модель Иделия Марс. Күптән түгел генә аның Майамида китабы чыккан. Ул әлеге китапның сюжетына нигезләнеп, Голливудта шулай кино төшерергә ниятләп йөри икән. Шул турыда, үзенең чит илдәге тормышы турында, шулай ук март санында безнең укучыларыбыз белән бүлеште. Айрым шәхесләргә килгәндә, март санында Татарстанның атказанган артисты җырчы Рәс Фасыйхов белән әңгәмә укырга була. Шулай ук хәзергесе көндә бик популяр шагыйрь Ринат Галиәскәров белән дә кызыклы гына әңгәмә урын алды. Айрым махсус соңыннан калдырдым шушы сүземне. Безнең сәхнә журналында "Сәхнә сире" дигән видео
сәхифә барлыкка килде. Менә инде хәзер 6-нчы чыгарылышы дөнья күрде. Әлеге сәхифәнең үзенчәлеге нидә? Без журнал укырга яратучы укучылар өчен аның текст вариантында бирәбез. Шунда ук QR-код аша үтеп, ул әлеге әңгәмәнең видео вариантында карау мөмкинлеге ала. Шушы март санының кунагы Россиянең һәм Татарстанның халык артисты Равил абый Шәрәфиев. Бу журналда булган QR-код аша гына үтеп керәләр һәм карый алалар, ләкин интернетка кирип аны журналсыз гына карап буламы әлеге видео? Була, әлбәттә, бик кызыклы сорау. Рәхмәт сезгә. Интернетта, ачык доступта әлеге видеолар барысы да сакланып бара. Журнал кулына эләкмәгән кешеләр өчен дә әлеге видеоларның һәрбер тапшыруын карап танышып була. Менә интернет белән бәйле рәвештә тагын бер сорау туды. Мин теге өлкән журналист буларак. Хәзер инде бездә дә анда-санда меңгә бер генә мондай хатлар килә, кәгазь хатлар безнең редакциягә дә. Ә менә сездә ничә кирәк? Бөтенесе электрон дөньяга күчеп бетмәдеме әле? Кәгазь Өлкән кешеләр язамы? Яза. Менә шул өлкән буынга гына кайтып кала буга инде ул кәгазь хатлар. Кай вакыт минем материалны бастырыгыз әле журналга дип кул язмалар алып киләләр. Мин шоккатып карап торам инде, әйтәм, барыбер дә ул шундый кадерле менә һәрбер кул язма. Алар ниндидер үзе шул авторның ниндидер бер җылысын саклап тора торган истәлек бит инде ул. Без андый материаллар белән дә эшлибез, хатлар килә. Менә мин сезгә соңгысында әйткән идем, юбилей уңаеннан безнең 20 ел буена, менә шушы журналның 20 еллык тарихы буена безне беренче соннардан алып укып баручы укучыбыз безгә шундый хат язып җибәргән, котлау хаты, хәтта шигырьләр белән. Инде күпчелеге, Илдар абый, сез дөрес әйтәсез, күпчелеге интернет заманы булгач, интернетка күчеп бетте инде. Чөнки кич белән кайтабыз да шул телефонга ябышабыз бит инде һәрберебез. Һәм бигрәк тә җайлы. Һәрбер кеше фикерен әйтергә курыкмый, интернетта спектакль буламы, журнал буламы, берән инде хата кимчелекләр буламы, бөтен нәрсәне язып барыш бит инде хәзер. Шулай. Без алайса март санын көтеп калабыз инде. Түземсезлек белән укыйсы килә. Бик зур рәхмәт сезгә, кунакка килгәнегез өчен, сөйләгәнегез өчен, уңышлар. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, без тапшыруыбызны дәвам иттерәбез. Алия Сәлимҗанова һәр вакыттагыча дөньядагы булган иң кызыклы вакыйгаларны барлады. Линьи шәһәрендәге икмәк пешерү йорты хуҗасы Сюй Хайся җиләк-җимеш һәм яшелчәдән юка каймаклар пешереп, алардан букетлар ясап кешеләрне сөендерә. Десертларны шундый формада әзерләү идеясын аңа кем биргән икән? Кыймактан чәчәк бәйләмнәре ясау идеясын миңа клиентларым төшендерде. Алар еш кына сезнең кыймакларыгыз төрле төстә, чәчәкләр кебек матур дияләр иде. Шуннан озакта үтмәде, яңа эшкә керештем. Сюй Хайся әйтүенчә, аның кәсебе чәчәк ата. Чөнки ашарга яраклы букетлар җитештерә торган пекарнялардан ул илдә бердән-бер һәм бик танылган. Мондагы десертлар экологик чиста ризыклардан ясалган, чәчәкләр исә күңелне күтәрә, рухи канәгатьлек бирә. Шулай хуҗабикә даими рәвештә яңа рецептлар кертеп, десертларның тәмен һәм формасын үзгәртеп тора. Пенсильвания университеты археологлары Шумерлар шәһәр дәүләте булган Казу районында безнең эрага кадәр 28-нче гасырга караган тавернага тап булган. Биредә борынгы туклану урыны, чүлмәкче кунасы калдыклары, суыткыч камерасы, шулай ук ташка әйләнгән борынгы ризык фрагментларында күрергә мөмкин. Дикар провинциясының борынгы мирасы сакчысы Шамил Эр-Румайт сүзләренчә, 5000 еллар элек әлеге тавернада ачык һавада шумер эшчеләре ризыкланган. Таверна күбрәк ресторанга охшаган. Аның эчендә ризык әзерләү бүлмәсе бар. Монда зур чүлмәк, эчендә тагын бер чүлмәк урнаштырылган. Алар арасына ватык керамика тутырылган. Шул рәвешле алар һаваны суытканнар. 2019 елдан башлап шумерларның Лага шәһәре тирәсендә Пенсильвания университетының археология һәм антропология музее, Кембридж университеты һәм Гыйракның борынгы тормыш һәм мирасы эшләре буенча дәүләт комитеты археологлары һәм борынгы цивилизацияләр белгечләре катнашында берничә уртак казу эшләре булып узган. Лагаш хәзерге Гыйрак территориясендә урнашкан Месопотамиядәге борынгы Шумер шәһәре. Безнең эрага кадәр 3-нче меңьеллыкта Лагаш дөньяның иң зур шәһәрләренең берсе саналган. Кылычбазлык, ягъни фехтование иң борынгы спорт төрләренең берсе. Фехтование тарихы бик күптәннән башлана. Шпага һәм рапира кулланып, көрәшү сәнгате буларак фехтовкалау 15-нче гасырда Испаниядә барлыкка килә.
Фехтование көндәшіңе суғып, үзіңе суғылар астына іләкмәу сәнгатым. Шәһәр бізде де фехтование мәктәбі бар. Заманда әлігі мәктәптен көп санлы атаклы спортчылар шыға. Найля Гыляжева, Валентина Никонова, Ольга Князева шундайлардан. Театр сәнгат уқу фехтовкалауның махсус предмет буларак кертелүдә очраклы түгел, чөнки ул тарихи сәнгать, иң гүзәл, затлы, дәртле һәм комарлы сәнгать. Менә шуңа күрә дә аның белән кызыксынучылар, аңа омтылучылар шактый күп. Хезмәттәшебез Миләүшә Фәтхетдинова да әлеге спорт төре турында сөйләр. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. 2023 елда да спорт дөньясы буенча сәяхәтебезне дәвам итәбез. Әлеге чыгарылыштагы спорт тизлек, мәрхәмәтлелек, җитезлек, матурлыкны таләп итә. Сүз фехтование турында бара. Ул Олимпия уйнары спорт төренә керә. Салкын корал кулланып көрәш алып барудан гыйбарәт. 3000 ел элек Мисыр фиргавәне Рамзес 3-нче җиңү уңаеннан фехтование буенча турнир оештыра. Бу илдән тыш борынгы Греция, Һиндстан, Рим, Кытай һәм Япониядә ярышлар үткәрелә. Аннары фехтование Италия, Францияга да тарала. Мушкетерларның яраткан шөгыленә үрелә. Россиягә Петр I тарафынан мәҗбүри укытыла торган рапира фәне кертелә. Димәк, безнең илдә бу спорт төре 18-нче гасырда зур үсеш ала. Бүген фехтование буенча ярышларны 3 төрле салкын корал белән кулланып уздыралар. Беренчесе аның рапира. Аның ярдәмендә сугуларны бары тик кылыч эше белән генә ясарга мөмкин. Шпага да шәнешкеле корал. Рапирадан айырмалы буларак, ул 270 граммга авыррак. Кылыч йөзе 3 кырлы итеп ясалган. Сабля исә кавалерия кылычының заманча җиңеләйтелгән версиясе. Аның озынлыгы төгәл 105 см, авырлыгы 500 грамм булырга тиеш. Бу спорт турында берничә кызыклы факт. Фехтование, шахмат һәм көрәш белән беррәттән иң интеллектуаль спорт төре дип санала. Фехтование 1896 елга 1-нче Олимпия уйнары программасына кертелгән спорт. Фехтование һәм дуэль мәсьәләләре буенча барлык чорларның иң яхшы эксперты исеменә лаек булган күренекле француз драматургы, шагыйрь, язучы, 3 мушкетер әсәре авторы Александр Дюма дип санала. Молодец, Гасконь. Браво! Әйтергә кирәк, 2023 елның 2 гыйнварында күренекле татар спортчысы, Олимпия чемпионы, атказанган спорт мастеры, тренер Найля Гыляжева үзенең 70 яшьлек юбилейын билгеләп үтте. Найля Гыляжева күренекле Казан тренеры, Владимир Житловның 3 алтын рапиры исемлегенә керә. 12 тапкыр СССР чемпионатларында мактау пьедесталының иң югары баскычына менүгә ирешкән. 5 тапкыр Европа кубогын яулый. Гыляжева 7 тапкыр дөнья чемпионы, бөтен дөнья универсиадасы җиңүчесе, Монреальдә 11-нче Олимпия уйнары җиңүчесе һәм Мәскәүдәге 22-нче Олимпия уйнарының көмеш призеры, милиция майоры, Динамо спорт җәмгыяте мактаулы хезмәткәре Найля Фазрахмановна Гыляжева Татарстанның 20-нче гасырның иң яхшы спортчысы дип таныла. Фехтование бір кызыклы дөньяга тиң. Аны спорт, хәрби сәнгать, педагогик укыту системасы дип билгеләргә мөмкин. Ул үзенең матурлыгы, фәлсәфәсе, романтизмы һәм ерак заманнарга китүче бай тарихы белән аерылып тора. Фехтовальщик раунд дәврендә үзенең көндәшен хөрмәт итмәсә, ул бер кайчан да зур үрләр яулый алмаячак дигән әйтем бар. Бу чыннан да игелекле спорт. Мен сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Миләүшә, бик зур рәхмәт.
Біз девам итәбез. Әби бабаларыбыз элек-электән чишмәләргә бик матур исемнәр биргәннәр. Бәйрәш чишмәсе, Тимер Улак, Гафәр чишмәсе, Әнүкә, Күҗәмкә чишмәләре. Әлеге санап үтелгән чишмәләрнең барысы да Яшел Үзән районының Олы Ачасыр авылында урнашкан. Бай тарихлы, матур табигатьле авылның тарихы да кызыклы. Һәм әлеге тарих турында күренекле мәгърифәтчебез Каюм Насыйри да шактый гына күп мәгълүматлар язып калдырган. Әлеге авылның исеме Ачасыр, Ачык Сырт дигән, ягъни тавылы матур үзәнлектә урнашкан авыл дигән этимология килеп тоташа диләр. Яшелүзән районының Олы Ачасыр авылы үзенең тырыш халкы, уңган терлекчеләре, Скандинавиячә йөрүче әбиләре белән республикада билгеле. Шулай ук Англиянең Король балеты биючесе Ирек Мөхәммәдиевнең нәсел тамырлары биредә. Моннан 20 ел элек авылда мәгърифәтче Каюм Насыйри исемендәге архитектура-этнография музее эшли башлаган. Ачасыр авылның исеме сәйрерәк яңгырый. Чуаш теленнән отасыз, баласыз дигән мәгънәне аңлата дигән версия да бар. Тарихчылар моны чуашлар белән бәйле дип аңлаталар. Безнең авылның тарихы 12-13 гасырларга ук барып тоташа дип әйтәләр. Безнең яктагы Идел аръягындагы авылларның иң борынгысыларның берсендә ул безнең Ачасыр. Моны Рослый Гомер Саттаров әсәрләрендә дә, язмаларында да, академик Мирфатих Закиев Ростовынча да язмаларында да һәм күрше авылда туып үскән, Шырдан авылында туып үскән бик мәгърифәтче Каюм Насыйри әсәрләрендә дә әйтеп калдырган. Ләкин шулай да 12-13 гасырда башланган Ачасырның тарихы дип әйтсәләр дә, безнең күрсәтергә аны дәлилләребез юк. Чөнки авылның беренче зираты Кириева авылына якын урнашкан булган 17-18 гасырда булып узган. Ул вакытта битендә кишләп чукындыру чоры була. Зиратны, каберлекне авылга якын җиргә күчерергә мәҗбүр булган безнең бабайлар. Һәм инде хәзер авыл янында урнашкан зират бу безнең икенче зиратыбыз. Безнең авылның килеп чыгышын Каюм Насыйри да һәм башка галимнәр дә 12-13 гасырда Идел Булгарстаны туздырылгач, болгарлар тарафыннан нигез салынган дип әйтәләр. Безнең авылдагы бабайлар әйтүенчә, безнең Ачасырга 7 гаилә килеп урнаша. Аның берсе менә монда Урман кыю дигән җир бар. Урман кыю янына килеп урнаша бер гаилә, икенчесе Алмалык шыгыры янына. Аның 6 гаиләсе генә үзенең нәселен калдыра алган дип сөйлиләр. Олы Ачасыр чишмәләргә бай. Соңгы елларда аларны карау, чистарту, төзәтүгә аеруча зур игътибар бирелә. Бәйрәш чишмәсе безнең авылда төп чишмә. Бираш килеп шушы җирдә чишмә кузган һәм чишмә бәреп чыккан. Менә шунда ул үзеннән дә яшәр өчен авыл булдырган дип әйтәләр. Чөнки битендә элек вакытта сулар булмаган, кеше сулар янына, сулыклар янына урнашырга тырышкан. Менә быел Бәйрәш чишмәсе баштан аяк өр-яңадан аякка торгызылды. Авыл гомергә үзенең динле булуы белән аерылып торган. Элек 2 мәхәллә мәдрәсә эшләгән. Бүгенге көндә 1991 елда ачылган мәчет эшләп килә. Мәчеттә хатын-кызлар өчен укулар оештырганнар, шулай ук авылның яши карты мәчеткә белем алырга йөриләр. Бүгенге көндә менә 2 группа безнең кечерәк класслар һәм дә олдрак класслар мәчетне, чишмәләрне карап тәрбияләп туруда ярдәм итүче авылдашларына, иганәчеләргә рәхмәтләре чиксез аларның. Арча районының Курсапышмак авылына сәяхәт тәкъдим итәбез. Әби патша Себердән кайтканда атларга су эзләп килә-килә шушы урынга туктаган. Әлеге авылда бик уңган кешеләр яши, төрле һөнәр ияләре булулары белән тирә-якка танылганнар. Ирләү, бәйләү, чигү, тула басу, паласлар сугу киң таралган. Авылда оста тегүчеләр, итек басучылар, такта яручылар, балта асталары, пыялашчылар, арба, чана, агач, кисмәк ясаучылар, кирпеч сугучылар булган. Бүген без әлеге авылның китапханәсе белән танышабыз. Китапхана димәктән элек заманда китап укучылар шактый күп иде. Кыш айлары ул шуның белән дә рәхәт бит инде, анда эш азрак була, шуңа күрә буш вакытта рәхәтләнеп китап укырга, үзеңнең зиһенеңне байытырга мөмкин. Һәр авылның хәтере белем чишмәсе аның китапханәсендә. Хәзерге заманда китап укучылар юк диярсез һәм ялгышырсыз. Буш вакытларын китап дөньясына багышлаучылар, аның исенә, кәгазе кыштырдавына битараф булмаучылар шактый күп әле.
Біз Орша районы Курсапычмага авылында. Бирдә күп еллар китапханәнең аерым урыны булмый. 2016 елда менә шушы мәхәббәт бина төзелә. Бу Акбар Сакра ширкәте җитәкчесе Шайдулла Имамович ярдәме белән эшләнелә. Не Казан артында бардыр бер авыл кырлай диләр. Җырлаганда көй өчен тавыклары җырлай диләр. Гәрчә анда тугмасам да, мин бераз торган идем. Җирне әзмәс тырмалап шәшкән идем, урган идем. Без килеп кергәндә китапханәдә татар сүзе бәйгесе бара иде. Мәктәп укучылары яраткан шагыйрьләренең шигырьләрен бер-бер артлы сөйләде. Мин аршамда үз ягымның газиз йөрәк парасы. Эшикләргә чыгып китсәм, Татарстан баласы. Үземнеке була мөслим, баулысы, тәтеше дә, шиҗирләрдә туганның күк, үз ягың кешесе дә. Иртәнге таң нурыннан уяндыр амашкалар, елмаеп хәл сорашып, күзгә күз караштылар. Назлады җил аларны, тибрәтеп акчукларын, таң сипте өсләренә, хуш исе саф чакларын. Шу, әнә, карлыгач, алдыймы күзләре, атылды һавага, нәрсәдер эзләнеп. Кылычтай канатын айкады офыкта, ярсулы көч белән ташланды болытка. Сания Әхмәтҗанова, Габдулла Тукай, Фәнис Яруллин, Муса Җәлил һәм тагын бик күп шагыйрьләребезнең шигырьләре укылды. Балалар аларны яттан күңелләрен биреп сәнгатьле укырга тырышты. Бәйгене Курсапычмак авыл китапханәсенең китапханәчесе Вәсилә Мутагуллина алып барды. Ул барлык катнашучыларны да истәлекле бүләкләр, китаплар белән бүләкләде. Вәсилә Илгизовна авыл китапханәсендә 13 ел хезмәт итә. Укучыларыбыз күп, балалар да, олы яшьтәгеләр дә бик теләп йөриләр. Аларны кызыксындырырга гына кирәк. Әйтик, яңа китаплар алып кайтырга, төрле чаралар оештырырга ди ул. Менә китапханәче буларак инде мин үземнең өстемә вазифа итеп алдым инде. Миннән соң килгән буында монда нәрсәдер күрергә тиеш. Менә китапханәче безнең нәрсәләр эшләде икән. Менә мин күрергә теләгән кебек миннән соң килгән буында менә шушында безнең инде барысын да күрсен, барысын да белсен дип инде менә шушындай мин папкалар булдыртып куйдырдым инде монда. Менә шулай итеп папкалар эшләнелеп барыла, һәм дә инде үзебездән соң килгән буынгалар исә күрсәтерлек әйберләребез бездән соң изебез кала дип әйтергә була. Пандемия вакытында да китапханәдә эш туктатылмый. Тур эфирларга чыгып, шагыйрь язучылар белән очрашулар, авыл халкы белән онлайн рәвештә китап уку кебек чаралар үткәрелгән. Китапханәчебез бик актив безнең. Һаман эзләнүләрдә, авыл тарихында өйрәнә, сугыш, хезмәт ветераннарыбыз белән дә әңгәмәләр алып барып, алар хакында сөйләп бара. Рәхмәт аңа ди авыл халкы. Халыкта җирнең нуры кояш, кешенең нуры гыйлем диләр. Мондый китапханәсе булган авыл киләчәге өметле, биредә тәрбияләнгән халык телен дә, тарихын да, иманын да югалтмас. Мәскәүнең татар мәдәният үзәге артистлары Мәскәү өлкәсе Пушкин шәһәре округының татар мәдәни агарту үзәге тарафынан оештырылган кышкы уеннар бәйрәмендә катнашты. Бу Мәскәү өлкәсендә яшәүче халыкларның ел сайын үткәрелә торган дуслык фестивале. Татар мәдәният үзәге артистлары танылган татар җырларын башкарды һәм бәйрәмнең гомуми атмосферасына татар моңын өстәде, дип хәбәр итә Мәскәү шәһәр татар милли мәдәни автономиясенең матбугат хезмәте. Мәскәү шәһәрендә шулай ук татар мәдәнияте айлыгы үткәрү дә күздә тотыла. Исән-сау башкарырга насыйп булсын аларга дип тапшыруыбызны дәвам иттерәбез. Милләттәшләребез тормышында булган вакыйгаларны һәрвакыттагыча Ләйсән Гайнуллина җиткерә. Ләйсән, сүз сиңа. Хәерле көн, мөхтәрәм тамашачылар, республикабызда һәм чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез. 2000 елда 21 февраль ел сайын халыкара туган тел көне дип билгеләп үтелә. Бәйрәм 1999 елда ЮНЕСКО Генераль конференциясының 30-нчы сессиясында билгеләнгән. Үзбәкстанда да бу көнне ел сайын бәйрәм чаралары уздырыла. Быел бәйрәм тел милләт көзгесе девизы астында узган. Тулырак киләсе видеозмада. Халыкның үлемсезлеге аның телендә, дип әйтеп калдырган язучы Шыңгыз Айтматов. Тел халыкның тарихын, мәдәниятен, аның гореф-гадәтләрен һәм көнкүреш рәвешен сакларга ярдәм итә.
Туган телгә хөрмәт күрсәтеп, Үзбәкстан Республикасының милләтара мөнәсәбәтләр һәм чит илләр белән дустанә элемтәләр комитеты, милли мәдәни үзәкләр вәкилләре белән берлектә Тел милләт күзгүсе дип аталган чара үткәрде. Mamlakatimizda yashovchi har bir millat va illatlarning madaniyatini, jumladan tilini saqlash, rivojlantirish uchun Илебездә яшәүче барлык халыкларның теле һәм мәдәнияте үсеше өчен барлык шартларда тудырылган. Илдә 7 төрле телдә укыту алып барыла. Бу шулай ук биредә яшәүче халыкларның туган телен үстерүгә ярдәм итә. Татар мәдәни үзәге эшләвенә инде 30 елдан артык вакыт үтеп китте. Менә шул еллар эчендә безнең Татар мәркәз үзәгендә бик күп түгәрәкләр ачылды. Иң беренче менә татар телен мин үзем алып барам. Инде 5нче ел алып барам менә шул түгәрәкне. Балалар күп килә. Анасын улы кешеләрдә әбиләр, бабайлар үз нәбәрәләрен алып киләләр. Беләсезме, алар белән бик кызык дәресләр үткәрәбез. Ансы инде бик шатлыклы, ни өчен дисәгез, балалар безнең үз телен белергә тиеш. Һәрбер милләт үз телен белергә тиеш. Без ерак җирләрдә менә яшибез бит инде. Туган илебез булмаса да, без үзебезне туган илебездә яшәгәндәй хис итәбез, тоябыз. Чөнки монда телебезне дә үстерергә киңлекләр, иркенлекләр бар. Мәдәниятебезне, сәнгатебезне үстереп ятабыз. Чарада хөкүмәт, дипломатик корпус, милли үзәкләр һәм мәсьәлә мәгълүмат чаралары вәкилләре катнашты. Кичә Бангладеш дәүләтенең Үзбәкстан Республикасындагы илчесе чыгышы белән башланып китте. Ул бәйрәмнең барлыкка килү тарихы турында сөйләде. Аннары бәйрәм мәдәни үзәкләрнең вәкилләре тарафыннан оештырылган концерт программасы белән дәвам итте. И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле, дөньяда күп нәрсә белдең, син туган тел аркылы. И туган тел һәр вакыт та ярдәмен белән синең кичкенәдән аңлашылган шатлыгым, кайгым минем. Кичә ахырында милли үзәкләрнең яшь әгъзалары үз туган телләрендә шигырьләр укыдылар. Тәмле ашлап пешерә, матур уйлар үстерә, уебызның нуры шуарыздан улы, жылы кою бияләй, байлыгызга күз җиткәч, мен аңа уйлап, алырмын үсеп җиткәч. Уралның Михайлов шәһәрендә татар милли ризыкларына бәйле төрле чаралар еш уздырыла. Чөнки халык мирасы ул җырлар, биюләр, киемнәр генә түгел. Һәр халыкның уникаль мәдәниятен, аш-су традицияләре саклый. Алар буыннан буынга күчкән тарихи һәм рухи кыйммәтләрдән, диннән һәм гореф-гадәтләрдән килә. Татар аш-суын һәм камыр ризыкларын әзерләү бәйгесендә Уралда яшәүче коллегаларыбыз да булды. Үзебезнең Акбаш авылында гына әзерләнә торган ризыкларны китердек. Май күмәче. Свердловск өлкәсенең Түбән Сәрге районы Михайлов шәһәрендә узган татар ризыклары бәйгесендә көндәшлек рухы бар яктан да сизелеп торды. Һәр команда бала чактан таныш, яратып ашала торган кыстыбый, бәлеш ризыкларын пешереп кенә калмады, оригиналь ризыклар белән дә жюри әгъзаларын гаҗәпләндерергә тырышты. Мин шушы роза шәген блюда эшләм, моны берсе дә эшләгән юк. Исләре китә, авылда мин үзем генә эшлим. Бәйрәмнәргә эшлим, туйларга, юбилейларга эшләп бирәм. Һәр катнашучы пешергән ризыгын кабатланмаслык итеп тәкъдим итәргә тырышты. Сездән инде хәлләр бар, Михайлов ял үзәгендә татар чараларын оештыручы һәм алып баручы Хәсән Бакиев. Ул татар аш-суларын әзерләү бәйгесендә беренче тапкыр гына түгел, һәр даим бу чараны алып бара. Бу фестиваль инде авыл арасында уза инде. Безнең бу фестивальдә катнашалар Үрмәкәй авылы, Акбаш авылы, Шәкүр авылы, Өфе Шигер авылы. Менә пандемиядан соң безнеке инде сөенеп ягыдан шу фестивалебезне башлыйбыз инде тагын. Шуңа күрә менә безнең килгән кунакларга бик шатбыз, барысы да шатлар. Без ягыдан шундый фестивальләр уздыралабыз. Татарлардан тыш конкурста теләгән һәр кеше күрә алды. Ризыкны ашап караганнан соң катнашчыларга ошаган ризык турында сораулар бирелде. Пешекчеләр пешерү серләре белән дә уртаклашты. Я выросла здесь. У меня подружки были татарки. Мин монда иң өлкәне, минем дусларым арасында татар хатын-кызлары күп. Без бер-беребезгә кунакка йөрибез. Менә мондый тәмлешкәне мин беренче тапкыр күрәм. Чын әйтәм, үзем тәмле итеп кыстыбып пешерергә яратам.
Екатеринбургта Татар милли аш-су фестивальда уздырылачак. Ул татар пешекчесе Юнус Әхмәтҗановка багышланачак. Бүгінгі жеткірәсі мәгълүматлары менә шулар иде. Исән-имин булыгыз. Яз башында біз біраз кисізләнеп алабыз. Тәнне хәлсезлек, йокы баса, еш кына бөтен нәрсә ачуны чыгара. Табиблар моны тиешле матдәләр җитмәү, ягъни витаминнар кытлыгы белән аңлата. Бу чорда сәламәтлеккә аеруча игътибарлы булырга киңәш ителә. Иң файдалысы яз көне кәеф төшмәс өчен саф һавада йөрү һәм начар уй-фикерләрдән арынырга тырышырга кирәк. Дөрестән дә депрессия сезне баскан икән, һичшиксез аның бер солы бар. Бер акыллы кеше миңа әйткән иде. Хәзерге заманда депрессиядан котылуның бик күп чаралар бар. Һич югы, мәсәлән, берәр хосписка барып кил, я булмаса ярдәм мәчетенә барып, анда берәр сәгать утырып алсаң да, үзеңнең ни дәрәҗәдә бәхетле икәнен аңлыйсың дигән. Килешми мөмкин түгелдер. Сюжетны карыйбыз. Яз кояш нурлары жылы һава тырышы белән генә сөендереп калмый, кайберәүләргә депрессия дигән психик тайпылыш та бүләк итә. Әмма бүләк дигәч тә сөенеп куя күрмәгез. Депрессия авыру вакытында үз белдегеңнән дәваланырга түгел, табибка мөрәҗәгать итәргә кирәклеген күпләр беләдер. Яз көне иң төп сәбәпләрнең берсе кышкы озын кыштан соң кыш көне витаминнар да кояш әз. Шуннан организм талчыга. Авитаминоз дип әйтәбез. Депрессияның сәбәбе әйтәләр бит, авыруларда яз-көз, хроник авырулар яз-көз көчәеп китә башкалыкта дип депрессияның да. Әгәр дә кешедә диагноз бар икән, депрессия дигән, ул яз-көз шулай көчәеп алырга мөмкин. Бу табигатьнең бер режимнан икенче режимга күчүендә, төп сәбәп шул организм талчыгыда дип әйтәм инде. Бу чиракта әгәр дә чынлап та бу диагноз икән, инде медицина тарафынан куелган диагноз икән, табиблар тарафынан бу чиракта белгеч белән эшләргә кирәк. Депрессияның да төрле дәрәҗәләре була. Катлаулы депрессия булганда монда инде дарулардан башка да мөмкин түгел. Шуңа күрә үз-үзеңә диагноз куеп, үз белдегеңнән дәваланып биргәнче табибка, белгечкә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Кояшта, саф һавада күбрәк булырга кирәк. Үз-үзеңә канәгать. Нәрсә яратасың, менә нинди эштән, нинди шөгыльдән канәгатьләнү хисе аласың, шундый эшләр белән шөгыльләнергә кирәк. Менә монда депрессиядан чыгу дигәндә гомуми берничә шулай мин санаган киңәшләр бар, тик шуны истә тотарга кирәк. Безнең һәркем ул уникаль. Һәркемнең үзенең сәбәпләре һәм һәркемгә үзенә булыша торган алымнар бар. Бүген депрессия иң киң таралган авыруларның психик тайпылышларының берсе. Депрессиядан тилмергән миллионлаган кеше эшкә сәләтен югалта. Хатын-кызлар исә ир-атларга караганда 2 тапкырга ешрак авырый. Әмма начар уйларны читтә калдырыйк. Ширне үзебез дә чакырып китерәбез бит. Язның депрессиядан тыш уңай яклары күбрәк икәнен исегезгә төшерегез. Тиздән Татарстанга күчмә кышлар кайта башлый. Белгечләр әйтүенчә, беренче булып кара каргалар кайта. Аларның кайтуын халык сынамышлары буенча яз башлануын аңлата. Иң элек кара каргалар, аннары сыерчыклар, тургайлар һәм кызыл түшләр кайта. Апрельдә су кышлары кайтып җитәчәк. Май урталарында безнең якларда шәүләгәннәр, бераз соңрак сандугач һәм ясмык чыпчыгы күренәчәк. Быелгы аномаль кыш кушларын тормышын үзгәрткән һәм ябалакларга куркыныч яны дип белдерә орнитолог Илгизәр әфәнде Рәхимов. Дөньяда ниндирәк яңалыклар бар икән соң табигатьтә һәм башка төбәкләрдә? Дөнья яңалыклары. Линьи шәһәрендәге икмәк пешерү йорты хуҗасы Сюй Хайся җиләк җимеш һәм яшелчәдән юка каймаклар пешереп, алардан букетлар ясап кешеләрне сөендерә. Десертларны шундый формада әзерләү идеясын аңа кем биргән икән? Кыймактан чәчәк бәйләмнәре ясау идеясын миңа клиентларым төшендерде. Алар еш кына сезнең кыймакларыгыз төрле төстә чәчәкләр кебек матур дияләр иде. Шуннан озак та үтмәде, яңа эшкә керештем. Сюй Хайся әйтүенчә, аның кәсебе чәчәк ата. Чөнки ашарга яраклы букетлар җитештерә торган пекарнялардан ул илдә бердән-бер һәм бик танылган.
Мындағы десертлар экологик чиста ризыклардан ясалган, чәчәкләр исә күңелне күтәрә, рухи канәгатьлек бирә. Шулай хуҗабикә даими рәвештә яңа рецептлар кертеп, десертларның тәмен һәм формасын үзгәртеп тора. Пенсильвания университеты археологлары Шумерлар шәһәр дәүләте булган Казу районында безнең эрага кадәр 28-нче гасырга караган тавернага тап булган. Биредә борынгы туклану урыны, шүлмәкче кунасы калдыклары, суыткыч камерасы, шулай ук ташка әйләнгән борынгы ризык фрагментларында күрергә мөмкин. Дикар провинциясының борынгы мирасы сакчысы Шамил Эр-Румайт сүзләренчә, 5000 еллар элек әлеге тавернада ачык һавада шумер эшчеләре ризыкланган. Таверна күбрәк ресторанга охшаган. Аның эчендә ризык әзерләү бүлмәсе бар. Монда зур шүлмәк эчендә тагын бер шүлмәк урнаштырылган. Алар арасына ватык керамика тутырылган. Шул рәвешле алар һаваны суытканнар. 2019 елдан башлап шумерларның Лага шәһәре тирәсендә Пенсильвания университетының археология һәм антропология музее, Кембридж университеты һәм Гыйракның борынгы тормыш һәм мирасы эшләре буенча дәүләт комитеты археологлары һәм борынгы цивилизацияләр белгечләре катнашында берничә уртак казу эшләре булып узган. Лагаш хәзерге Гыйрак территориясендә урнашкан Месопотамиядәге борынгы Шумер шәһәре. Безнең эрага кадәр 3-нче меңьеллыкта Лагаш дөньяның иң зур шәһәрләренең берсе саналган. Рухи кыйммәтләрне саклау, ныгыту, милли традицияләрне торгызу мөһимлеген игътибарга алып, Россия халыкларының мәдәни мирасы елын дәвам итеп, 2023 елны Татарстанда милли мәдәниятләр һәм традицияләр елы дип игълан ителде. Һәм шул уңайдан күп кенә чаралар уздырылар. Шундый чараларның берсендә безнең хәбәрчебез Алия Сәлимҗанова да булып кайтты. Татарстан Милли музейында татар хор музыкасының 21-нче фестиваль конкурс концерты булды. Бу ел ул милли мәдәниятләр һәм гырыф-гадәтләр елына багышланган иде. Бирегә килүчеләр Ильяс Әүхәдиев исемендәге Казан музыка клиентының Дина Венедиктова җитәкчелегендәге катнаш хорын ишетү бәхетенә иреште. Концерт музыкаль пәнҗешәмбе мәдәни агарту проекты кысаларында үткәрелде. Шулай ук дөнья күләм танылган шәхес якташыбыз Федор Иванович Шаляпинның тууына 150 ел тулуга багышланды. Ильяс Әүхәдиев исемендәге Казан музыка клиентының катнаш хоры 20-нче гасырның 40-нчы елларында оеша. Нәҗип Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерваториясе тарафыннан оештырыла торган конкурс, фестиваль һәм ассамблеяләрдә, шулай күп кенә опера спектакльләрендә даими катнаша. Коллектив репертуарында рус, татар һәм чит ил хор музыкасы да бар. Бүген язның беренче көне, яз ул табигатьнең уянган вакыты, чәчәк аткан чоры. Бүген безнең студиябызга кунакка да чәчәкле кунак килде. Хәерле көн. Флорист Лилия ханым белән сөйләшәбез. Лилия ханым, чыннан да менә студиябызның ямьләндерә чәчәкләр күрсәтәбез. Бу елгы язда ниндирәк чәчәкләр популяр? Әйе. Әлбәттә, һәр язда без инде суганнан чыккан чәчәкләрне яратабыз, әйме? Ул нарцисс чәчәкләре, ул тюльпан чәчәкләре, мускарий, гиацинт чәчәкләре һәм дә инде хуш исле чәчәкләр, алар инде менә сезнең дә исегезгә хушыгызга килде, ул метеола чәчәге. Шул ук вакытта ботакларда үсә торган чәчәкләр безнең күңелебезгә ята, ул инде менә
ваксфлауэр, хомелациум, скимия шешеге, баланда үсә торган вибурнум шешеге, һәм инде бик трендта булган шешекләр, аларны инде кызлар егетләрдән 8 мартка да эзләтәләр. Ул анимоннар һәм ранункулус дигән шешекләр. Алар безнең монда юк. Һәм трендта менә шундый пион түрендәге роза, шулай куш исле, Вайтахара исемендә. Лилия ханым, менә буларның исемнәре дә бик сәер, алар чит илдән кертеләме, үзебездә үсәме дигән шикелле. Күбесенчә, әлбәттә, чит илдән, Голландия, Эквадор, әмма дә ләкин, мәсәлән, тюльпаннар, алар безнең монда Татарстанда да үсә. Татарстанда да үсә. Нарцисслар, матиола, аларны безгә Краснодар өлкәсеннән алып кайталар. Менә бу исемен оныттым инде, нәрсә дип? Матиола. Менә ул матиола миңа теге мальва чәчәкләрен хәтерләтә. Безнең йортларда үсә бит, кардәшләр түгел микән алар? Бәлки, белмим шул ботаниканы. Шулкадәр матур. Лилия ханым, хәзер март аенда бәйрәмнәр дә бик күп. Әлбәттә, иратларыбыз безнең күбесенчә ләлә чәчәкләрен бүләк итәргә яраталар. Менә аларны сайлаганда аларга ниндирәк киңәш биреп китә аласыз? Әлбәттә, карарга аларның таҗлары кипмәгән булырга тиеш. Әгәр дә бераз гына агара һәм кибә башлый икән, ул инде чәчәк озак тормас. Һәм инде әлбәттә урындагы җитештерүчеләрнең лалә чәчәкләре минем фикеремчә тагы да әйбәтрәк. Ни өчен? Чөнки алар хәзерге көндә Голландиядан суганнарны алып кайталар көз көне һәм дә инде үстерәләр. Голландиядан алып кайткан чәчәкләр транспортировка вакытында температурасы сакланмаса бозылалар. Менә шуңа игътибар итәргә һәм дә инде аларның буйларына менә алар шыгыр киләләр, тәмле итеп шыгыр киләләр. Шуларга менә төсләре турында сөйләшсәк, алар ни турында сөйли? Хәзер күбесенчә ниндирәк төсләрне яраталар? Ул инде сары, сагыш төсе дигән әйтем еракта калды минемчә. Хәзерге көндә ир-атларда, хатын-кызларда сары төсне яраталар. Чөнки безнең кыш шуның кадәрле салкын, без инде кояшны сагынып көтәбез. Менә шуның өчен нарцисслар, алар ак төстә дә була, әмма дә ләкин сары төстәгесе күбрәк китә. Шуннан да кояш сыман бит, бу лимон төсендәге кремлы лалә чәчәге дип әйтәләр. Әмма дә ләкин сап-сарысында шулай алалар. Һәм дә инде ачык төстәге төсләрне менә безнең анимон сымандагы шундый яркий чәчәкләрне күз яларлык. Лилия ханым, мен инде сәер сораулар бирергә яратам, менә тагын берсен дирим әле. Флористлар төс буенча, ниндидер форма, яфраклар буенча сайлыдыр бу гөлләмәләрне, ә менә ис буенча сайларга мөмкин бармы андый принцип? Юк. Юк. Әмма безнең салонда, мәсәлән, инде яратабыз исле чәчәкләр. Тәмле булсын. Анда да барыбер сорарга кирәк, кайбер кешеләрнең аллергиясе булырга мөмкин. Әзрәк кискенрәк ис булса. Ну менә Вайтахара, Пинкахара, Ахара дигән чәчәкләрне, аларны шул исләре, тәмле исләре өчен ярата. Анардан да бәлки сезгә мальва исе килә торгандыр. Менә яшь кына без хатын-кызлар теге әйтергә яратабыз, яра чәчәк алып тормайын да, аның бит инде вакыты бик озак түгел, ул 1-2 көннән соң шиня атырга туры киләчәк, акчарым итеп йөрмә дип әйтергә. Менә сез әлеге фикергә нәрсә дип әйтерсез? Мин үз дусларыма шулай дип әйтәм. Чәчәкләр ул рух азыгы, җан азыгы. Biz bit инде тәмле торт ашасак та, ул да бит инде артык файдалы түгел дип әйтик. Шулай бит инде, әмма дә шундый ләззәт алабыз аның тәменнән. Чәчәкләр дә алар зактырмыйлар, ләкин менә алар шуның кадәрле күңелгә кояш кертәләр. Рух күтәрелә, күңел күтәрелә, ничектер яшисе килеп китә, башка ниндидер атмосфера өйдә уяна. Шуның өчен дә хатын-кызлар ир-егеткә чәчәк аласым килә дип әйтергә тиешләр дә, алма дип әйтергә тиеш түгел. Лилия ханым, менә 8 март җитә. Үзегез ниндирәк чәчәкләр кабул итәр идегез, нинди чәчәк теләр идегез? Бүләк итүләрен. Бик матур сорау.
Менә монда бутыл булган чәчәкләрнең барысын да алыр идем, һәм дә ранункуласы ул шуннан да матур чәчәкләр. Җәй көне безнең пионнар, менә инде кыш белән яз арасында ул ранункул чәчәге әлбәттә. Сакларга килгәндә аларның биразына гомерен арттырыр өчен нәрсә эшләргә кирәк? Менә монда шундый кызык әйбер бар. Әгәр дә мәхәббәт белән яратып чәчәкне бүләк итәләр, гортензия ул инде артык озак яшәми. Ләкин кайбер безнең клиентлар җибәрәләр 2 атна тора, 3 атна тора. Шуннан да шаккатырлык битиме? Яки бер поставкадан бер кешегә бүләк итәләр, икенче кешегә. Кайбер кеше менә икенче көнне ул чәчәк сулды. Ул вакытта инде син аңлыйсың, ниндидер араларында мөнәсәбәт бар. Һәм дә мәсәлән, без кәләш бәйләмен ясаганда да кәләшнең характеры мин шундан беләм. Әгәр дә ул тиз генә җыела икән, бик җиңел характерлы. Әгәр дә бераз генә монда ничектер туры килми, тегендә туры килми. Чөнки мин сорыйм аннан соң кешеләреннән, нинди характерлар шулай дип әйтәләр. Димәк, чәчәкләр дә алар безгә кеше турында ничектер алдан ук сөйләп куялар, хәбәр бирәләр. Сизәләр алар аны. Әйе, сизәләр. Шунда да шактый кызыкланган. Әйе, инде заграк торсын өчен әйтеп бетермәдем. Суны алмаштырырга кирәк. 2 көн сайын чәчәкләрнең сабын 1-2 сантиметрга кисергә. Менә шул усулны әгәр дә куллансагыз, чәчәкләр сезне әлбәттә озак итеп шатландыра. Хатын-кызлар үз-үзләрегезне яратыгыз, ир-атлар һәрвакыт хатын-кызларыгызга матур чәчәкләр бүләк итегез дип әйтәсе килә. Әйе. Лилия ханым, бик зур рәхмәт. Һәрвакытта да шундый гүзәллек дөньясында яшәгез. Дарчин минераль матдәләргә бай, шуңа ул тире һәм чәч өчен файдалы. Анда кальций, тимер, марганец, калий һәм фосфор күп. Витаминнар да корицаны читләтеп узмаган. А, Е, К һәм башка төркем витаминнар бар. Шуңа, хөрмәтле дуслар, дарчинны еш кулланыгыз. Ашлы устасы Реза Хусейнова моны исәптә тотып, бүген безгә дарчинлы кабартмалар әзерләргә өйрәтер. Хуҗабикәләргә бик кызыклы рецепт. Әссәламу алейкум, хөрмәтле тамашачылар. Без сезнең белән бүген бик тәмле имбир кушып булочкалар әзерләрбез, Алла бирсә. Булочкаларны безгә ясар өчен җылытылган сөт, атланмай, йомырка, шикәр кымы, тоз һәм инде шүпрә. Камырына имбирне салырбыз. Имбирне чистартып, мин инде аны вак угыз шаша әзерләп куйдым. Эшебезне иң беренче камырдан башлыйбыз. Җылы сөт, аңа инде без шүпрә истибез. Бер йомырка ысытабыз. И температурасында йомшартылган атланма истибез. Шикәр кымы кушабыз. Һәм инде гел онытылып кала торган тозны истибез. Һәм әйткәнемчә инде камырга имбирне кушып җибәрәбез. Онны иләдергә кирәк. Иләгән онны шулай әкренләп камырга кушабыз. Әле без бит инде һәр вакытта да имбирне чәй эчкәндә кулланабыз. Чәйгә салып эчәбез, авыртканда. Менә шулай иттереп булочкаларда ясап карый әле. Әлбәттә инде камырны шулай кашык белән генә изеп булмый, камырга кул керергә кирәк, кул кермичә камыр булмый. Хәзер инде бер ярты сәгатькә камырыбызны ял итәргә куябыз. Өстен каплап, biz инде аны җылы урынга куябыз. Менә инде безнең камырыбыз кабарды. Хәзер инде без булочкаларыбызны ясарга тотынабыз. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Менә шулай бер 4 элешкә камырыбызны бүләбез. Каплап куйыйк әле шулай. Хәзер инде камырыбызны җәябез. Табабызны әзерләп куйыйк әле. Табаны майлыйбыз. Камырны 1-3 миллиметрлар шамасында җәябез.
менә шундый безгә түгәрәкләр кирәк булыр. Булочканы ясар өчен 7-8 түгәрәк кирәк була. Без аны шулай берсе өстенә берсен куябыз. Менә 3, 4, 5, 6, менә 7 булды. Хәзер без аны рулет иттереп төрәбез. Урта бер җирен кул белән шулай әз генә менә шулай кысып җибәрәбез. Ябышып китсеннәр өчен. Һәм инде пышак белән кисәбез. Кискән җирен тагын кул белән шулай тоташтырып җибәрәбез. Әзер булочкаларны инде без табага тезәбез. Ирегән атлан май белән без аны майлап җибәрәбез. Һәм инде без аны шулай ризыгы булочкалар өстенә шикәр кымы белән корицаны бергә кушып сибеп җибәрәбез. Булочкаларыбызны кайнар мичкә куябыз. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Аллага тапшырдык. Кетәсе генә калды. Студиябызга корица исләре таралды. Ризыгыбыз әзер булды. Менә хөрмәтле тамашачыларым, имбир белән пешергән булочкаларыбыз әзер булды. Тиз генә утырып шәйләр эчәсе килә. Сез дә бу ризыкны пешерерсез дип уйлыйм. Шәйләрегез тәмле булсын, исән-имин яшәгез. Күрешкәнгә кадәр. Шәй татар халкының яраткан ичимлеге. Бер йотым булса да ичеп куйсаң, җаннарга җылы кирип, күңелләр күтәрелеп китә. Бер чынаяк шәй эш калдырмый дияргә яраталар бездә. Нинди генә төре юк бит ул шәйнең. Көненә 2 чынаяк шәй ичү иң идеаль вариант. Әлбәттә инде ул шикәрсез булырга тиеш. Шәйнең файдасы санап бетергесез. Аның составында 500-гә якын микроэлемент табылган. Шәй эчәсе килүне баса кешегә көч кертә, баш мие эшен яхшырта. Кеше организмыннан агулы матдәләрне, ягъни токсиннарны да чыгара икән. Файдалыларын тоткарлый, талчыгыны бетерә, хәтта ябыктыра да дип санала. Шуңа күрә шәй эчүнең һәр якта үз таләпләре, этикеты бар икәнне дә искә төшереп, киләсе видеоздан карыйбыз. Хәерле иртә. Сез инде барысында аңлап алгансыздыр. Без бүген шәй этикеты турында сөйләшербез. Әлбәттә, бу тема бик зур, ләкин без бүген шәй пакетларына тукталып үтәбез. Еш кына ресторанга килгәндә, безгә шәйне менә шундый матур чәйнекләрдә бирәләр. Аны салдың эчтең, булар барысы бик гади. Ә инде кафега барсаң, еш кына махсус чәй киләләр. Ә ул чәйдә безнең пакетлар була, шәй пакетлары. Ә бу бик җиңел эш түгел икән. Демәк, шәй пакетыбызны алабыз, ачабыз да шәйгә төшерәбез. Суга. Шәй чыкканнан соң, әлеге шәй пакетын кая куярга дигән сорау барлыкка килә. Кемдер аны менә булай итеп өстәлгә куя. Һәм бу дөрес түгел. Ә кемдер шәй пакетигын ала, калак белән менә шулай итеп сыга башлый. Һәм тәлинкәсенә куя. Тик бу да дөрес түгел. Ә этикет кагыйдәләре буенча иң дөресе ул официанттан яңа тәлинкә сорау. Рәхмәт. Аны сәргә куябыз. Шәй пакетигын шәйдән алабыз да. Һәм тәмле дип шәй эчәбез. Менә бит шәй пакетлары гына, аның да үз этикеты бар. Шәйләрегез тәмле булсын. Әмнә шәйнең файдасы һәм аның никадәр тәмле икәнлеген безнең студиябызга килгән кунаклар һичшиксез яхшы беләдер. Студиябызда Булкар радиосы алып баручылары Эльвира Вильдан һәм Илнар Юсупов. Хәерле көн, дуслар.
Siz de şulay şey bilen beyli bir kızık proyekt takdim etəsiz, şey içinde kaynıysız, şey içinde yüzəsiz. Hem tağın bir konsert projekti, ol da bulsa irtengi şeyler qonaqqa dəşə deyib atala. Neçe gerek bulaşaq bu konsert qayda bulaşaq? Ғұммен мына бетінде яз айы, өз біләбіз витамин жетмей тұрған ай, жанға тәнге сихат болсын үшін, мына шындай концерт ұйыштырға болды Бұлға радиосы. Һәм ертеңгі шейлер қонаққа дәші деп аталау. Шыннан да, ол қой шаңғына болмасын, татар халқы бетінде әр уақыт тәмләп шәй ішерге ярата. Һәм шәй артында тәмлі етіп, күн хәлләре турында сөйләшәсең, бер-берең белән аралашасың, күптән күрешмәгән танышлар белән рәхәтләнеп сөйләшеп утырасың. Менә без дә инде күптәннән тамашачыларыбыз белән күрешмәгән идек. Яз көнендә бер тәннәргә сихәт булсын әле, күңелле булсын әле, язны бергә каршы алыйк әле дип, без һәрберсендә үзебезгә кунакка чакырабыз. Анараның тагын бер уңай ягы бар. Менә кемнәр 8 мартка сөйгән ярларына нинди бүләк алым икән дип баш ватып утыралар икән. Менә яхшы мөмкинлек. Концертка билет ала аласыз һәм 9 март көнне иртәнге шәйләр кунакка дәшә дигән концертны Ленин исемендәге мәдәният йортында карап үтәргә була. Анда шәй ише генә түгел инде, тагын кемнәр булачак? Нәрсә эшләячәкләр? Нәрсә белән кызыктырачаксыз? Шәй генә булмый инде әлбәттә. Ул бит инде шәй янына тәмле үшкәләр дә булырга тиеш. Тәмле үшкәләр ул безнең әлбәттә инде яраткан җырчыларыбыз булачак. Зөлфирә һәм Алмаз Мирзаяновлар дисеңме, Гүзәлем һәм Салават Миңнехановлар һәм тагын бик күп җырчылар безнең тамашачыларыбызның күңелләренә хуш килер дип уйлыйбыз һәм инде әзерләнәбез. Чын күңелдән, чын мәгънәсендә сценарий язабыз. Ул сценарий кабатланмас булсын, һәркемнең күңеленә хуш килсен дип безнең инде эшебез булгач, һәр вакыттагыча үзебезнең аерым мәзәкләре дә булачак, кызыклы өлешләр дә кешенең күңеленә хуш килү генә түгел бит әле, ул уйландырырга да тиеш һәр вакыт концерт, нинди дә булса азык алып китәргә тиеш кеше. Менә шундыйрак булсын дип тырышабыз инде. Инде менә шушы концертның сценарий авторы Эльвира Вилдан үзе инде менә ул гел ниндидер кызыклы үзенчәлекләр салып куя сценарийларга. Анда безнең Рөстәм белән ниндидер һаман бәхәсләр килеп туарга мөмкин. Эльвира ниндидер шундый илһамланып, әзрәк романтикага бирелеп уйланулар. Мин һаман да шул илһам инде миндә. Мин һаман да күңел, йөрәк, акыл шул өчесе кайдадыр кайныйлар, хис. Мин шундыйрак инде. Алар мине әзрәк җиргә тартып төшерәләр. Тик шулай да аларны да бераз хисләндереп йөрим. Азыда кирәк. Менә сез бит инде радио дулкыннары аша тамашачы белән, тыңлаучы белән тыгызрак элемтәдә торасыз. Кызыксыну бармы? Кайчан барып була икән кызым анда дип шалтыраталармы? Шалтыраталар әлбәттә. Әле алай гына да түгел, бүген бер радио тыңлаучыбыз минем дә сәхнәгә чыгып чыгыш ясыйсым килә, минем дә менә шушындый зур артистлар белән зур сәхнәгә менәсем килә дигән фикерләрен җиткерәләр. Без әлбәттә инде андыйларның да телефон номерларын язып алып калабыз. Бәлки шундый проектта булыр, без бит инде иртәнге шәйләр төрле проектлар уйлап чыгарып кына торабыз. Шуңа күрә шундый талантлы кешеләр безгә язгач, ул күңелне тагын да күтәрә. Тагын да рәхәтрәк булып китә. Артистлар үзләре дә аеруча ниндидер әйберләр уйлап табалар, теләк белдерәләр. Менә бер концертта безнең Салават Миңнеханов белән Гүзәлем гомумән теге өстәл әзерләгәннәр иде, шәй табыны. Анда бәлешләр белән самавырлар куеп, шундый кызыклы. Андый концерт калексаң әйбәт түгел. Әйбәт буладыр ул. Җырда тыңлыйсың. Бер нинди каршылык юк. Сез безне бүген кунакка чакырган шикелле, без дә сезне 9 март көнне сәгать 7-дә кунакка чакырып калабыз. Алайса бармыйча да булмаса. Әнә сез турыдан туры эфирда эшлисез. Иртә белән тамашачылар бит инде гадәттә радионы машинада барганда яисә тиз генә эшкә җыенганда тыңлый. Уеннарда катнашучылар бармы, күпме, шалтыраталармы? Фикерләр гына түгел, карыйларда безнең бит bulgarradio.com сайты бар. Оннан кирип, "Эй, күңелле биедегез, без дә сезнең белән бергә биеп алдык әле. Эй, менә шулай иткәнсез икән, без дә шулай иттек әле" дип күзәтеп кенә торалар. Шуңа күрә ул сөйләү генә түгел, әле күрәләрдә безне дигән фикер уйда башта бар һәр вакытта да. Тик ни генә булмасын, һәр вакыт менә безнең радио тыңлаучыларыбыз радионы кабыздык, иртән сезнең белән бергәләп шәй эчәбез. Радионы кабыздык, бергә сезнең белән эшкә барабыз. Радионы кабыздык, бергә сезнең белән менә шушындый ризык әзерлибез дигәннәре күңелгә май булып ята инде рәхәт. Хәзер бергә сезнең белән концертта карыйбыз. Эфир иртәнге 6-да башланганда, мин инде килеп теге аппаратураларны карый башлаган вакытта WhatsApp-ны ачып куям. Иртәнге 5-тә үк безгә хәбәрләр килгән була. WhatsApp номерына кешеләр яза иртә белән үк. Йокыдан торуга, күзне ачуга үк яза башлый. Бәлки алар әле ятмаган булат. Бәлки андыйлар да бардыр.
Һәм әлеге проектта сезнең менә шушы тапшырудан чыккан уйланулардан туган проект бит. Әйе, әлбәттә, инде безне тамашачылар, радио тыңлаучылар менә шушындай өчлек итеп күрә. Рөстәмнең үз образы бар, минем үз образым Илнарныкы, һәм алар бездән менә шуны көтәләр. Ул радио дулкыннары ашада менә Илнарның әйтеп куйганнары, теге кызыклы фикерләре, Рөстәмнең рәхәтләнеп көлүләре, барыбер дә тамашачы бездән акыллы фикерләре. Кеше тамашачы бездән менә шуны көтә, һәм инде без шуны тәкъдим итәргә дә тырышабыз концерт вакытында да. Инде менә шушы образларны безнең радио тыңлаучыларыбыз тамашачы буларак менә сәхнәдән дә күрә ала. Менә монысы тагын да кызыклырак. Инде тагын бер сорау, Рөстәм Газуллинны кая куйдыгыз? Бу сорауга җавапны, хөрмәтле тамашачылар, сез интернет аша карый алачаксыз, безнең экраннарда бирелгән QR кодлар аша. Безнең кунакларыбыз белән бүгенгә саубуллашабыз, иҗади уңышлар, сөенечләр. Бик рәхмәт. Без сезне көтеп калабыз. Бәхетле булу кешенең үзеннән тора. Берәүләр аны гомер буе көтә, икенчеләре туктаусыз эзли, өченчеләре бөтен җирдән дә таба. Сез дә аны эзләмәгез, үзегездә булдырыгыз. Алда тагын күпме гомер калганын беребез дә белмибез. Якын кешеләребезгә әйтәсе килгән җылы, кадерле сүзләрне үзебездә тотмыйк, әйтеп калдырыйк. Телисе килгән эшләрне бүген эшлик. Алда барыбызны да фәкать җылы имин язлар көтсен. Исән имин булыйк. Сау булыгыз.